Исәнмесез укучылар. Бүгенге онлайн дәреснең темасы квадрат тигезләмә һәм аның тамырлары. Билгеләмә. Ax квадрат плюс bx плюс c тигез 0 рәвешендәге тигезләмәләр квадрат тигезләмәләр дип атала. Биредә x үзгәрешле, a, b, c ниндидер саннар. Өстәвенә a 0-га тигез түгел. A, B, C саннары квадрат тигезләмәнең коэффициентлары дип атала. A беренче коэффициент, B икенче коэффициент һәм C ирекле буын дип атала. Мәсәлән, -5x квадрат плюс 2x минус 1 тигез 0 тигезләмәсе квадрат тигезләмә дип атала. Аның беренче коэффициенты яки A -5-ка тигез. Икенче коэффициент яки B 2-га тигез. Һәм ирекле буын яки C коэффициенты -1-га тигез. Квадрат тигезләмәнең сул кисәге икенче дәрәҗә күп буын булганга, аны икенче төрле икенче дәрәҗә тигезләмә дип атыйлар. Беренче коэффициенты 1-га тигез булган квадрат тигезләмәләрне китерелгән квадрат тигезләмәләр дип атыйлар. Мәсәлән, әлеге мисалларда бу квадрат тигезләмәләр китерелгән квадрат тигезләмәләр дип атала. Чөнки беренче буын яки A x квадрат алдындагы коэффициент әлеге тигезләмәләрдә барысында да 1-га тигез. Ax квадрат плюс bx плюс c тигез 0 квадрат тигезләмәләрнең беренче коэффициенты a 0-га тигез булмаганлыктан китерелмәгән квадрат тигезләмәләрне дә аңа көчле китерелгән квадрат тигезләмәләргә әйләндерергә була. Моның өчен квадрат тигезләмәләрнең ике кисәген дә ага бүлеп чыгабыз. Яки x квадрат плюс b бүленгән ax плюс c бүленгән a тигез 0 китерелгән квадрат тигезләмәсе килеп чыга. Чөнки x квадрат алдындагы коэффициент a 1-га тигез. Ә хәзер тулы булмаган квадрат тигезләмәләрне карыйк. Нинди була соң ул тулы булмаган квадрат тигезләмәләр? Әгәр ax квадрат плюс bx плюс c тигез 0 квадрат тигезләмәләрнең b яки c коэффициентлары берсе генә дә 0-га тигез булса, әлеге квадрат тигезләмәләр тулы булмаган квадрат тигезләмәләр дип атала. Тулы булмаган квадрат тигезләмәләр 3 төрдә була. Шуларны карап үтик. Беренчесе. Яки биредә b коэффициенты да c коэффициенты да 0-га тигез. Икенче очрак. ax квадрат плюс bx тигез 0. Яки бу очракта c 0-га тигез. Ә b 0-га тигез түгел. Өченче очрак. ax квадрат плюс c тигез 0. Яки бу очракта b 0-га тигез. Ә c 0-га тигез түгел. Һәр төр тигезләмәнең чишелешен карыйк. Беренче очракта a 0-га тигез булмаганлыктан әлеге тигезләмәнең бер генә тамыры була. Яки x тигез 0. Икенче очракны карыйк. Әлеге очракта c 0-га тигез, димәк ax квадрат плюс bx тигез 0. Әлеге квадрат тигезләмәне x-ны җыя тышына чыгарып, x тапкырланган ax плюс b рәвешендә язык. Тапкыр чыгыш кайчан 0-га тигез була? Дөрес. Тапкырлаучының берсе булса да 0-га тигез булса. Беренче тапкырлаучы x-ка тигез яки x 0-га тигез булырга мөмкин. Икенче тапкырлаучы ax плюс b. Яки ax плюс b 0-га тигез булса, әлеге тапкыр чыгыш 0-га тигез була. Беренче очрактан, димәк, беренче тамыр 0-га тигез. Икенче очрактан икенче тамыр минус b бүленгән a-га тигез. Шулай итеп, әлеге тигезләмәнең ике тамыры бар. 0 һәм минус b бүленгән a. Өченче очракны карыйбыз.
С 0-га тигез булмаганлыктан ике очрак булырга мөмкин. Беренче очрак минус c бүленгән a тискәре булырга мөмкин. Димәк, икенче очрак минус c бүленгән a уңай булырга мөмкин. Беренче очракта нинди булса санның квадраты тискәре була алмый. Шуңа күрә беренче очракта тамыр юк. Икенче очракта, димәк, ике тамыр була. Шулай итеп, өченче очрак эчендә без ике тамыр табабыз. Шуның белән квадрат тигезләмә һәм аның тамырлары темасының теория өлеше тәмам. Практик өлешкә күчәбез.